Яршалының Асылташ балалар приютында келіп шыққан хәл һәм яшьләрнең қонсызлығы бүтін республика халқын тетрәндерде. Социаль шелтерләрдә таралган видеода яшүсмерләр үзләреннән кичкенәрәк малайны вахшиләрчә кыйный. Җитәкчелек моны балалар шуклыгы дип аңлатмакчы була. Хукук органнары гадәттән тыш хәл буенча җинаять эше кузгатты инде. Тикшерү барышын Россиянең тикшерү комитеты рәисе Александр Бастрыкин үз күзәтүенә алачак. Урамнан узып баручылар бу рәхимсезлекне күреп чаң сукмаган булса, әлеге очрак турында берәүдә белмәс иде мөгаен. Ул бер генә кабатланган микән соң, монысы да билгесез. Шумлы вакыйгалар хакында Инзилә Хусаинова. Ох, все сняла. Смотри, что делают. Избивают маленького. Әлеге кадрлар социаль шелтерләрдә таралып, бүтән республика халкын шаккаттырды. Яршалының Асылташ балалар приюты. Кичкенә малайны аннан өлкәнрәк яшьтәге үсмер тотып тора, калганнар кыйный. Соңыннан аны идәнгә тибеп ягалар. Аннары күтәреп кроватка аталар һәм тагын кыйныйлар. Элек мин күргәнем булмады, что монда бала кыйналдылар тотып, монда укытучылар, тәрбиячеләр чыга, все нормально. Бүтән әйберне уйныйлар, нитәләр. Монда сулар сибәләр, йөриләр шунда уйнап. Бер нәрсә дә әйтә алмыйм. İşte нәрсә творится икән. Монда урамда площадкада бик әйбәт. Балалар уйныйлар, көләләр. Асылташ приюты 2002 елдан эшли. Анда 50ләп бала бар. Хәзер оешманың капкасы ябык, бирегә берәүне дә кертмиләр. Без килеп чыккан хәлгә ачыклык кертү өчен приют җитәкчелеге белән элемтәгә чыгарга теләдек, ләкин монда сөйләшүдән баш тарттылар. Мы бы хотели с директором приюта пообщаться, с Анжелой Овиковной. Это возможно? Нет. А почему? Татарстанның тикшерү комитеты әлеге гадәттән тыш хәл буенча җинаять эше кузгатты. Анда әйтүләренчә, приют җитәкчелеге бу очракны балалар шуклыгы гына дип атый. Бу чыннан да шулаймы? Яисә бик җитди проблемага күз йомарга тырышуларымы? Моны хукук органнары ачыклый. Хәлне Россиянең тикшерү комитеты рәисе Александр Бастрыкин үз контроленә алган җинаять эшен ваемсызлык матдәсе буенча ачалар. Әлеге видео социаль шелтәргә кичә чыкты. Учреждениенең социаль яклау министрлыгы карамагында булуы билгеле. Әмма монда җавап бүген рәсми иде. Җитәкчелек тикшерү бара дию белән чикләнде. Социаль шелтерләрдә Яршалының Асылташ социаль приютында тәрбияләнүчеләр катнашындагы видео таралды. Татарстанның хезмәт, халыкны эш белән тәэмин итү һәм социаль яклау министрлыгында биредәге гадәттән тыш хәл турында беләләр һәм аның сәбәпләрен ачыклыйлар. Тикшерү тәмамланганнан соң тиешле чаралар күреләчәк. Баланы табиблар карады, аның сәламәтлегенә куркыныч янамый. Чаллы прокуратурасы приют җитәкчелеге һәм малайны кыйнаган яшүсмерләрдән сорау алган иде. Учреждениенең эш документларын өйрәнәләр. По результатам проверки будет дана оценка. Тикшерүдән соң җитәкчелекнең һәм балаларның гамәлләренә нәтиҗә ясалачак. Әгәр хукук бозучылыгы ачыклана икән, прокуратура тарафыннан да чара күреләчәк. Законно будет дана уж права оценка стороны правоохранительных органов. Безгә билгеле булганча, кыйналган малай бәлиг түгел, ул исән-сау, аны табиблар караган инде. Тикшерү барышын Татарстанда бала хукукларын яклау буенча вәкаләтле вәкил Ирина Волынецта үз контроленә алган. Ул полициягә, прокуратурага һәм Яршаллы мэрына мөрәҗәгать юллаган. Дети транслируют то, что они сами испытали на себе. Балалар үзләре нинди мөхиттә үсә, шуны ук тормышта да кабатлый. Гадәттә приютка эләккән балаларның күбесе тәртипсез гаиләләрдән. Алар бөтен ачуларын башкалардан алырга тырыша. Үзләреннән кичерекләрне кыерсытып тынычлана. Андый балалар белән тәрбия, аңлату эшләре уздыру мөһим. Хәзер баланы җәберләгән егетләрне административ җаваплылыкка тартырган, оешма җитәкчесен 3 елга ирегеннән мәхрүм итәргә мөмкиннәр. Яршаллыдан Инзилә Хусаинова, Алена Струминская, Александр Лихачев, Яңа Гасыр каналы.